Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Barakatli oila topshiruv efirda. Bugun biz ayrisha dashtirikli temaga irod ishsiz qolgan vaqtda oiladagi munosabat turida so'zlashamiz. İki otna işten gitkeş iş izlerge kerakmi. Нәрсе тілейсің бұл дүнияда, Алладан сұра ул бирә. Атын қыз ақша эшлей, ир кеше инде кухняда йорт тирәсен карый башлый. Андый хатынның әле кадерен дә белергә кирәк бит. Яме. Кай вакыт кеше чугаткыч кына аңлый башлый ул кадерен. Иң төп бурычы иратның гаиләне тәэмин итү. Һәм нинди хатынны ир кеше ярата, хөрмәт итә. Гаилә башлыгы кинәттән генә эшсез калса, ягъни гаиләне тәэмин итә алмау, әлбәттә зур трагедияга әверелергә мөмкин. Нигә минем белән генә шулай булды әле дигән сорау белән ирләр үзләрен хәтта депрессиягә кадәр җиткерә ала. Әлбәттә, һәрбер вакыйганың сәбәпләрен ачыклау мөһим. Тик үз-үзеңне гаепләп, түбәнсетер дәрәҗәгә кадәр җиткерү кирәкми. Гаиләдә ир эшсез калды. Бу очракта нәрсә эшләргә? Эшсез калуның сәбәпләре хәзерге вакытта күп төрле. Төрле кыскартулар, җитәкче белән конфликтка килү, ошап бетмәү, нәрсәдер зарплатасы дип әйтгәндә, акчасы канәгатьләндермәү аркасында ирләр эшләрен югалталар. Бу очракта нәрсә эшләргә? Дөрестән дә бу бик авыр. Ирнең теге үз-үзенә ышанычын киметә, эшне югалту бит әле ул Birinci, ikinci atnalarının stres haletinde öte. Kaygırıp yeri, bik zor stres geçire. İki atnadan soň, уже 3 ayga kadar deminde nechikdir tanışlana, özünü kolga ala, gailede şunday atmosfera bolsa, tanış atmosfera bolsa, er kişide tanışlana, biraz yal itip ala, hem indi 3 aydan soň ol iş izley başlay. İş izley başlay, Тегендә барып карый, монда барып карый, ничектер килеп чыкмый, һәм инде ир кеше яңадан да төшенкелеккә бирелә башлый. Әгәр дә килеп чыкмаса, мин беркемгә кирәкми икән, миннән килеп чыкмый, менә мин шундый булдыксыз инде дигән сүзләр белән депрессиягә бирелергә мөмкин, һәм инде төрле кирәкмәгән теге начар гадәтләргә кирип китү очраклары да бик күп монда. Эшне эзләгәндә ике атна эштән киткәч эш эзләргә кирәкми. Ике атна. Аның ул стресс халәте сөйләшүләр вакытында эш эзләгәндә бит инде сөйләшүгә баралар. Ул аның эшкә халәте тышка чыга. Аны яхшы психологлар сизеп ала һәм дөрестән дә ул эш таба алмаячак бу периодта. Менә аның периоды шул, ике атна. Ике атнадан соң менә 2 айдан, 1 айдан соң, 2 айдан соң эшли башласа, ул инде ял иткән була, күңел халәте бераз тынычланган була, һәм инде ул эшне тизрәк таба. Кешегә сорау биргәндә, син кем? Син ишетәсең төрле җавап, и бик әз кешеләр әйтергә мөмкин, мин кеше. Менә шуны гына әйтик инде баштан. Мин кеше, я личность, да? Я это я. Алай булгач, әгәр дә мине эштән чыгаралар икән, димәк, төрле сәбәпләр булырга мөмкин моңа. Шулай бит? Кешенең мин бу эштә эшли алмыйм, некомпетентен, да? Яхшырак кеше тапканнар. Бу күбрәк, наверное, звонок работу над ошибками произвести, да? Адекватно. Потому что любой вакытта, слесарьда мәңге яшь түгел бит инде. Ул картая, аның урынына яшь кеше килә. Шулай түгелме? Һәрбер кеше шундый вакытка килеп җитә, шуңа күрә пенсия бирәләр бит инде. Пенсиягә чыгаралар да кешене. Да, исән сау булыгыз, рәхмәт яусын, хуш сау булыгыз дип инде. Рәхмәт яусын сезгә дип кешеләрне чыгаралар, яшьләрне җыялар. Әгәр дә син яшь буларак сине чыгарганнар икән, һәм синең урыныңа икенче кешене алганнар икән. Потому что төрле әйбер булыр. Просто сокращение. Банкротство фирманың һәм башка бу бер хәл.
а сені шығарып айтып гафу итегіз, вы некомпетентны, екінші кішіні алалар. Мында қарарға керек. Здесь нужно сделать работу над ошибками. Если мен бұл ішті эшлесем келе екен, и я некомпетентен в этой работе, значит, что мне нужно делать? Идти учиться, стать компетентным в этой работе. Шулай бит? Ну, или арақ ішерге. Ну, шулай бит енді біздің халық. Іштен шығарғандар екен, іше башлай. Бүтін түгіл енді әлбәтті. Ну, андай мисаллар бар. Образно айтам мен. Бүтін кіші алай түгіл. Кімдір енді просто, кімдір шыннан да бик ауыр хәл ол. Ир кіші ішсіз қалу. Бүгінгі күнде современный обществода. Әмма ләкин ол біразна вақыт кішіге ойларға, фикірлерге. Әгәр дә аның теге элек эшләгән профессиясе буенча эш юк икән, аның өчен кайгырырга кирәкми, бәлки башка эш эзләп карарга кирәктер. Нәрсә эшләнә, ул бит инде, димәк, ул дөрес юлдан бармаган. Монда ул үз юлын таба белергә тиеш. Әгәр дә килеп чыкмады икән, кайда да булса сине алмадылар икән, төшенкелеккә бирелмәскә кирәк. Димәк, әле минем юл түгел бу. Башка юлны эзләргә кирәк. Бәлки үзеңне башка яктан санап карарга кирәктер. Әйтәләр бит, ир кешегә 70 төрле һөнәрдә аздай. Аларга бер кайчанда укырга да, белем алырга да, һөнәр сайларга да соң түгел. Нинди генә яшьтә булуына карамастан. Әгәр дә синең гаиләдә сине шулай кабул итәләр икән, бөтен барлыгың белән, сине теге поддерживать итәләр инде. Гел теге хуплап дим инде, тынычландырып торалар икән, бу вакытлыча хәл ул үтә дип. Була бит, көннең кояшлысы була, көннең була болытлысы. Болытлы көннән соң кояш чыга. Кояштан соң болыт каплауы мөмкин. Шуның өчен ирләргә бераз гына тыныч булырга һәм инде үзләрен кулда тотып, көч туплап, яңа һөнәрләр үзләштерергә өйрәнергә кирәк. Шипшак. Шүллектә. Кырып беткән агач өстендә. Һәр көнне иртән торып, ул ишеп чыгадыр, һәм үзенә бер-ике бөҗәк тотып кайтадыр. Җитәрлек, әмма артыгы белән түгел. Аннан моннан су табадыр инде. Яшәү так себе дип әйтик. Ну, представь себе. Шүллек, эссе, кырып беткән агач, и аның шунда гнездышкасы. И көннәрнең берендә, значит, бу ишеп китте дә инде шулай кайтканда давыл чыкты да инде пустынная буря окончательно бу чиреп беткән агачны җыкты. Что значит? Йортын бетерде. И бу чыпчык нәрсә эшли? Ну, ул утырып арак та эчәргә мөмкин инде. Образно әйткәндә. Но ул чыпчык вынуждены китә. Ишеп китә икенче җиргә, зләргә, агач зләргә. Һәм Зокна шулай ишеп барганнан соң ул оазисны күрә. Оазис шүллек уртасында булган бакча шулай бит инде. Аның суы да бар, үсемлекләр, агачлар, яфраклар һәм икенче даже күршеләр бар. Шипшыклар андаймы, значит, андагы ризык, муллык все тәртип. Әгәр дә давыл чыгып, Аллаһ Тәала ул агачны җыкмаган булса, ул шипшык китер иманнан. Юк. Шуңа күрә, вот эта работа над ошибками, әгәр дә безнең белән тормышта шундый хәл була икән, безгә анардан гыйбрәт алырга кирәк. Дәрес алырга кирәк. Уйларга, фикерләргә кирәк. Һәм даш китәргә. Ни дигәндә, менә бала беренче адымнарны ясый башлаган җыгыла, банальный пример сезгә. Әгәр дә бер җыгылды, ике җыгылды, өч җыгылды, име тормаса, әй, булмый икән миннән дип. Нәрсә була? Бала бер кашан да җирми. Кеше дә шулай. Әгәр дә син нәрсәдер эшлисең, монда эшләдең, ниттең, все нормально, тәртип, һәм эштән сине попросили китәргә, да, все, пожалуйста, кит әле. Вопрос юк. Киттең, ул как будто син абынып егылган кебек. Ну син тор, тузанны селкет тә, дальше кит. Авыр ул. Бик авыр. Әмма була бит. Барасың, эшлисең дальше.
Әлбәттә, бу теманы кузгаткач, хатын-кыз үзен ничек тотарга тиеш дигән сорау үзеннән-үзе килеп баса. Әйе, ул ярдәм итәргә һәм терәк булырга тиеш, әмма мотивация турында да онытмаска кирәк бит әле. Шулай гаиләне тәэмин итү эше бары тик хатын-кыз җилкәсенә генә калса, бу айрым низаклар тудырырга мөмкин. Бу очракта барысы да тора гаиләдә, хатын-кыздан ирен ничек кабул итәргә бу очракта. Хатын-кызларга киңәшем шул. Каты бәрелмәскә. Мораль яктан ярдәм итәргә кирәк. Бу вакытлыча, без моңа түзәбез. Син киләчәктә тагын да яхшырак эштә барсың, кайгырма, әле бит яшибез, ашарга эчәргә бар. Бу эшең өчен кайгырма, димәк шулай кирәк булган, нәрсә эшләнсә шул яхшы дигән кебегрәк сүзләр белән ир кешене барбыр юатырга кирәк. Нинди генә көчле булса да ират, ул ничектер эмоциональ яктан хатын-кызга карый, слабыйрак диләр инде, көчсезрәк, авыр кичерә алар бу халәтне. Гаилә эчендә караганда инде, хатын нәрсә эшләсен. Минем бар шундый бер мисал, гаилә мисалы, мин аларның исемнәрен әйтмим, бик хөрмәт итәм, аларны бик итәм. Алар инде кешеләр, ире бик яхшы акча эшли ди, бик әйбәт эшли ди. Шуннан да бик хәллек гаилә, значит, бик әйбәт яшәделәр. И шулай менә бер вакытны ирен сорадылар китергә эшеннән. Тоже менә төрле хәл була дөньяда. Шикарнейший специалист. Все вот. Шикарнейший эш алып барды. Но менә шундый мәсьәлә туды һәм аны сорадылар китергә. Ну, кай китәсең? Китте бит инде. Китте, өйдә утырды. Утырды өйдә, уйлап, фикерләп, бәлки эш эзләп. Аллага шөкер, аракага бирелмәде. Бер нәрсәгә андыйга бирелмәде. Әмма хатыннан сораганы, хатынның сүзе кызык булды миңа. Менә бу мәсьәләдә не то что ул аракага бирелмәде. Ансы молодец инде. Хатынның сүзе бик ни булды. Ул әйтә, мен бит инде хәзрәт ди, ничә ел ди, ул безнең гаиләне тәэмин итте ди. Без ди рәхәтләнеп яшәдек ди. Ул көн төн эшләде ди, без рәхәтләнеп яшәдек ди. Хәзер бу хәлгә калгач ди, ничек инде мин аңар зарланыйм, нитим ди. Мен аңар бер таяныш булырга тиешмен. Һәм хәзерге вакытта без минем зур булмаса да, но минем зарплатага яшибез ди. Охта димәде менә, авызын ачып та әйтмәде, син минем акчага, нигә син монда өйдә ятасың, эш эзләмисең тудысы. Ул аның янына һәр вакытта кайтып, җаны бөтен әйбәт булачак. Син акыллы кеше, син булдырачаксың, бөтен әйбәт булачак. Ул аны поддерживайтты. Аңар таяныч булды. Менә беразна вакыт узды, ул үзенең фирмасын ачты, и уже кешегә түгел, кешеләр аңар эшли хәзер. Да, ул үзенең эшен ачты. Монда гаиләнең бердән булу һәм бу вакытта, авыр вакытта, хатыны, хикмәтле хатыны аңар чыннан да рухи бер ярдәмче булып чыгып, таяныч булып чыгып. Менә бу минемчә бик күркәм мисал. Әгәр 6 айдан соң эштә булмый икән ир кеше, ул шуңа күнегә, аңа рәхәт бит, һәм инде ул бөтенләйе белән өйдә ятырга күнегә башлый. Теге әйтәләр бит инде, характеры бераз гына слабый ирләр, бу очракта инде, бара бит әле, булай да бара икән бит дип, хатын-кызга да бу очракта ничектер аны үстереп, әйдә менә шунда барып карамыйсыңмы, эш эзләргә, хатын-кызга булышырга кирәк иренә. Ничек тә булса, бәлки менә монда барып карарсың, менә мин монда белдерү күрдем әле. Ул бит эшне теге кайда да булса эшләргә түгел, постоянно түгел, гел. Бар сезонный эшләр диләр инде аны. Сезонлы эшләр инде, вакытлыча гына эшләр. Бәлки шул эшләрдә эшләп алып, бераз ял итеп алып, тагын вакытлыча эшкә керергә дә була. Гел теге акчаны яхшы гына эшләп алды. Кайбер җирләрдә бит шулай эшлиләр. Сезонны эшләп алалар да, бераз ял итәләр. Тагын сезон эшләп алалар да, ял итәләр. Алай булганда миңа калса шулай эшли белгәндә бик әйбәттер.
гадәти тормыш агымының алмашынуы, акчаны берникадәр дәрәҗәдә санап яшәү һәм әти-әниләрнең төшенкелеккә бирелүе бу вакытта балаларга йогынты ясамый калмый. Шунысын онытмыйк, бала беренче чиратта үрнәкне әти-әнисеннән ала. Мин бу ситуацияны тәрбияви яктан кулланырга киңәш итәр идем, чөнки гел-муллыкта үскән бала акчаның кадерен белмәскә дә мөмкин. Ә менә мондый авырлыкларны гаилә белән бердәм булып кичү уларның холкын ныгыта гына. Әлбәттә инде әти-әни үсен бердәм һәм тату булып тотса. Иратны нинди генә көчле дисәк тә, эмоциональ яктан алар көчсезрәк, төшенкелеккә тизрәк биреләләр. Хатын-кыз бу яктан чыдамрак. Ул бар нәрсәгә дә түзә. Бөтенесе барысы да дип әйтә алмыйм. Хатын-кыздан тора күбесе. Хатын-кыздан. Хатын-кыз ирен кабул итә алса, гел аны битәрләп тормаса, син эшсез, син бер нәрсәгә яраксыз, бер нәрсә булдыра алмыйсың, бәлки ул аңа йорт эшләрендә булышырга әйтергә кирәктер. Мәсәлән, хатыны кайтканда ашарга пешереп торса, ансы да бик зур булышу була. Үзләрен теге мин ир кеше, мин хатын-кыз эшенә тыгылырга тиеш дип түгел, бәлки хатынына булышырга кирәктер. Иләрне җыештырып торганда, ашарга пешереп торса да, балаларны алып кайтып, алып китсә, балалар бакчасына, мәктәпкә, балалар белән шөгыльләнсә, миңа калса бу чиракта кайгырырлык бер нәрсә дә юк. Әтинең вакыты күбрәк кала балалар өчен. Бу чиракта рольләр алмашыну булырга мөмкин түгел. Ул вакытлыча гына. Әйе, бар шундай чираклар ир кешегә ошап китә бу. Һәм инде алар дөрестән дә хатын-кыз акча эшли, ир кеше инде кухняда йорт тирәсен карый башлый. Шуның өчен ирләргә артык озак эшсез утырмаска һәм инде үз урынын белеп, үзенә эш табып, дөрестән дә гаиләне акча белән тәэмин итү. Иң төп бурычы иратның гаиләне тәэмин итү. Элегелектән ир кеше безнең инде көрәшче булган, табышчы булган, ул тапкан, ул гаиләне саклаган, ул гаиләне тоткан. Балаларга дөрес әти эшләми бит инде, өйдә утыра башласа, уйлыйлар инде балалар нәрсә эшләр икән, минем балам ничек. Монда әни ничек китерә, балага ничек әйтә, нәкъ шул була инде. Әтиегез булдыксыз дисә, дөрестән дә бала әтисен булдыксыз итеп кабул итә. Алар әйтергә мөмкиннәр, менә яшьтәшләренең әтиләре шуның кадәр акча эшли, ул шуның кадәр эшли. Күрсәтергә кирәкми кеше гаиләсен бер вакытта да. Син булырга тиеш үз гаиләңдә, үзеңнекен генә булырга тиеш. Кирәкми кешенекен күрсәтергә. Кеше белән чагыштыру ул иң кешене түбәнсетү. Кеше белән чагыштырырга ярамый. Без бит созависимый кешеләр. Социумнан. Социум нәрсә әйтер икән, кешеләр нәрсә әйтер икән, кирәкми кешедән куркырга. 100 кеше икән, 100 төрле мнение булачак, фикер булачак. 100 кешедән 100 төрле фикер. Кайсыдыр аны теге әйтәләр бит инде ничектер булышырга теләп, ярдәм итәргә теләп, киңәш бирүчеләр була, ә кайберләр инде дөрестән дә шатланырга мөмкин. Шуның өчен кеше фикерен бер качанда алга алырга кирәкми. Үзең ничек куясың, балаларың да нәкъ шул була. Хатын-кыз ничек кабул итә, гаиләдә балалар нәкъ шулай кабул итәчәк әтиләрен. Күпләр дингә килүләре турында сөйләгәндә үз тормышларының авыр вакытлары белән бәйләп сөйлиләр. Аллаһы Тәгаләдә күтәрә алмаслык сынаулар бирмәм дигән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям тормышында да әлеге сүзләрне дәлилләүче очраклар бар. Пәйгамбәребезнең тормышыннан карасак, алейһиссалату вассалам, аңар сер түгел бит инде Хадиша анабыз бик күп акча эшләде ул. Бит инде инвестор хатын иде, значит, современным языком выражаешь, бизнесвумен һәм инвестор булган. Ул бик хәлле хатын булган. Һәм Пәйгамбәребез аңар өйләнгәндә дә ул бик достаточно зажиточный хатын булган. Бер тапкыр да ул аңар, вот бер тапкыр әйттем ул аңар семья акча яшисең монда. Рәсүлебез дә эшләгән. Аннан соң инде пәйгамбәрлек килгәннән соң күпме акчаны шушы хатынның акчасын Рәсүлебез тоткан хәтта дәгъват юлына. Хат дип әйттеме Хадиша анабыз? Юк. Һәм анда бер хадисендә мен дословно китерә алмыйм, но мәгънәсен
китере алам. Гайша анабыз бераз ревновать итеп, бераз периодически шулай ревновать итәдер инде Хадиша анабызга. Ул уже үлгән, ә Рәсүлебез һаман аны яраткан. Дусларына бүләкләр җибәреп, нитеп инде менә шулай. Һәм көннәрнең берендә шулай Гайша анабыз яңадан нитте инде үзенең ниен зарын белдергән. Пәйгамбәрбез әйткән, мин аны яраттым дигән. Ул мине авырлык вакытта, бөтен кеше мине куганда ди, ул миңа инанды дигән. Бөтен кеше миннән борылганда ди, ул миннән борылмады дигән. Ул миңа таяныч булды дигән. Һәм ул хадисендә Пәйгамбәрбез берничә шундый таяныч кебек сүзне әйтә. Ярдәмче кебек сүзне. Пәйгамбәрбез ул аларны кабатлаган аның турында. Менә нинди хатын булган. Һәм нинди хатынны ир кеше ярата, хөрмәт итә. Нормальный ир кеше дип әйтәләр, в общем-то әйткәндә. Все-таки кадерен белгән. Андый хатынның әле кадерен дә белергә кирәк бит. Кай вакыт кеше чукыткыч кына аңлый башлый ул кадерен. Дин рухи ул кешене тынычландыра. Ә ул вакытта иң мөһим бер кешегә тынычлану. Чөнки анда сез әйткәнчә кеше бит инде үзен эчтән үк кимсетә башлый, мин нәрсәдер эшләмәдем, тегесе нәрсәдер эшләмәгән булса да, ул адекватно, объективно уже карый алмый ситуациягә. Шуңа күрә дин ул тынычландыра. Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә кылып дуа кылу ул һичшиксез ярдәм итә. Нәрсә телисең бу дөньяда, Аллаһдан сора, ул бирә. Аллаһ Тәгалә гани, Аллаһ Тәгалә бай. Бөтен дөнья кешесе дигән җыелып бер җиргә, бөтенесе бергә бер юлы нәрсә телиләр, бөтенесен сорасалар да, Аллаһ Тәгалә һәр берсенә сораган әйберен бирсә дә, Аллаһ Тәгаләдән нәрсә кими дигән. Инәне диңгезгә тыгып, сез инәне чыгаргач, нәрсә кала инәдә? Менә шушы әйбер Алладан шун кадәр генә кими кебек дигән. Нәрсә кими дигән сүз? Бернәрсә кими. Аллаһ Тәгалә бай, Аллаһ Тәгалә гани, Аллаһ Тәгалә бөтен әйберне яраткан. Чын күңелдән рәхәтләнеп, сәҗдәңне кылып, Аллаһ Тәгаләдән сорасаң, Алла һичшиксез дә бирә. Бу дөньяда да бирә, икенче дөньяда да бирә Алла берсе. Бүген бирми, иртәгә бирә. Аллаһ Тәгалә бирә. Мәсәлә икенче кирәкме ул безгә? Кай вакыт без сораган әйбер безгә дә зыян китергә мөмкин. Шулай бит. Шуңа күрә кай вакыт хәерлесен насыйп ит дип, я Рабби дип әйтүдә кирәк. Кайсысы хәерлерәк? Шул булсын. Рәсүлебез безгә нәрсә әйткән? Ул хадис аша да авырлыкларны ничектер җиңелрәк кабул итәргә. Пәйгамбәребезнең данлыклы бер хадисе бар, аны күп вакытта, күп вагазларда сөйлиләр. Мөселманның халаты мине гаҗәпләндерә дигән. Гаҗәпләндерә. Нәрсәгә? Аңар берәр начарлык тисә, нәрсә дип әйтә? Әлхәмдүлилләh дип әйтә. Аллаһка шөкер дип әйтә. Бу Аллаһ Тәгаләдән бәлки миңа бер сынау. Раббым Алла аның нәтиҗәсен хәерле кыл дип дуа кыла. Һәм аның нәтиҗәсе хәерле була. Чөнки ул кеше дөрес итеп кабул иткән, сабыр иткән, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләгән. Һәм аның нәтиҗәсе Рәсүлебез әйткән алейһиссалам хәерле булачак дигән. Чөнки шул вакытта ул тынычлана, шул вакытта ул уйлый, фикерли, Аллаһ Тәгаләгә тапшырды, бер нәрсәдән курыкмый, чөнки Аллаһ Тәгалә курка инде ул. В общем-то әйткәндә, аның нәрсәсе бар, ул таяна торган Алласы бар. Ул Аллаһ Тәгаләгә таяна. Представьте, кешегә таянырга кеше юк. Һәм әгәр дә яхшылык тисә, ул шулай ук әлхәмдүлилләh дип әйтә. Бу да Алладан биргән. Мин эшләдем моны дип түгел. Аллаһ Тәгалә миңа биргән бу. Аллаһ Тәгалә насыйп иткән миңа. Аллаһга шөкер дип шөкер итә дә, Раббым Алла нәтиҗәсен хәерле кыл. Потому что бер яктан яхшы күренгән әйбер ул бит аның нәтиҗәсе Алла сакласын булырга мөмкин.
һәм шунда да әгәр дә шулай дөрес итеп кабул итсә, аның нәтиҗәсе хәерле була. Алла бирсә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез әйткән: "Минем мөселман халәте гаҗәпләндерә." Димәк, аңар начар әйбер юк бит инде. Вот. Нәрсәдән килә? Ишке безнең тынычлыгыбыздан, Аллаһ Тәгаләгә инануыбыздан. Яңгырдан соң да кояш чыга, авыр вакытларда мәңгелек түгел. Әлеге сынауларны сабыр гына кичерә белегез. Һәм бәрәкәтле гаилә тапшыруда сезгә бары тик иминлек тели.